Иң әуәл кәрәк нәмә иман тигән, әхирәт эштәренә инан тигән. Ходай кисер тигән менән эш бетмәйдер, иман шартын өйрәнмәһә иман тигән. Ходай кисер тигән менән эш бетмәйдер, иман шартын өйрәнмәһә иман тигән. Икенсе кыйммәт нәмә күңел тигән, күңле бозык әдәмдән түңел тигән. Бозыкка йөрөстенән арты, булмаһа күңле таза күмел тигән. Өсенче кыйммәт нәмә акыл тигән, акылһызда тәүфик ягы такыр тигән. Az эшкә асылланып динен бозыр, иманын күферлеккә хатыр тигән. Дүртенче кыйммәт нәмә шөкер тигән, нигъмәткә шөкерһезлек күфер тигән. Яткан ердән Ходай кисер тие хурлык, сәбәп эзләп төз юл менән югер тигән. Бишенче кыйммәт нәмә әдәп тигән, әдәп тигән мөхәббәткә сәбәп тигән. Күферлек әдәплелә тормагандай, әдәпһездә иман тору гаҗәп тигән. Алтынчы кыйммәт нәмә сабыр тигән, сабыр кеше муратын табыр тигән. Һәр эштә сабырһызның төбе хурлык, сабырһызлык башка бәлә халыр тигән. Yedinci kıymet neme ihlas digen, İhlasızdın işi kabul bulmak digen. Akıllılar ışı hüdü bilhe gerek, İman, akıl, edep, ihlas yoldaş digen. Akıllılar ışı hüdü bilhe gerek, İman, akıl, edep, ihlas yoldaş digen.